Әнкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 5 февраль пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Газидәге гуманитар фаҗиганың утны туктатуга карамастан дәвам итүен һәм Төркиянең тынычлык урнаштыру өчен Мисыр белән берлектә эшләвен белдерде. Ул шулай ук Әнкара һәм Каһирәнең төбәк мәсьәләләрендә шул исәптән Ливиянең бердәмлеген саклап калу һәм Суданда утны туктату белән даими тынычлык урнаштыруда уртак позициядә булуын җиткерде. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Мисыр белән хезмәттәшлекнең төбәк тотрыклылыгына өлеш кертүен һәм Әнкараның моны инвестицияларда һәм сәүдәдә нәтиҗәле кулланырга теләвен әйтте. Эрдоган Каһирәдә узган Төркия-Мисыр эш форумының яңаклау утырышында ике яклы сәүдә күләмен 15 миллиард долларга җиткерү максаты кысаларында Мисыр илбашы Абдул-Фаттах әс-Сиси белән якын хезмәттәшлегебезне дәвам итәчәкбез диде. Илбашы Эрдоган югары дәрәҗәле стратегик хезмәттәшлек шурасы җыелышында сәүдә һәм икътисади мөнәсәбәтләрнең җентекләп каралуын, мөнәсәбәтләрнең нигезен ныгытачак һәм барлык өлкәләрдә аларның даирәсен киңәйтәчәк килешүләргә кул куелуын ассызыклады. Эрдоган сәүдә күләме 8 миллиард доллардан арткан Мисырның Төркиянең Африкадагы иң зур сәүдә партнеры булуын искәртеп, Мисырның иң күп экспорт башкарган илләре арасында без 7,4% белән 3нче, иң күп импорт башкарган илләре арасында 3,4% өлеш белән 7нче урында торабыз дип белдерде. Эрдоган сәүдә министрларының югары дәрәҗәле сәүдә киңәшләшү механизмының киләсе утырышын Әнкарада үткәрәчәген әйтте. Илбашы Эрдоган Төркиянең Мисырның төрле тармакларына якынча 4 миллиард доллар күләмендәге инвестицияларның хәзерге вакытта 100 мең мисырлыны эш белән тәэмин итүен дә өстәде. Төрк ширкәтләренең югары экспорт куәтенә ия тармак лидерлары булуын белдергән Илбашы, Төркия подрядчикларының Мисырда гомуми бәясе 1 миллиард доллардан артык булган 27 проектны үз өстенә алуын әйтте. Эрдоган шулай ук Мисырның 2030 елгы визионы кысаларында планлаштырылган 14 яңа акыллы шәһәр төзелешендә Төркия фирмаларының да катнашуына өмет белдерде. Төркия эш дөньясына ышанычы һәм төрк ширкәтләренә ярдәм итү өчен Сисига рәхмәт әйтте. Гази сәламәтлек саклау министрлыгы Израиль тарафыннан азат ителгәннән соң 54 фәләстинлинең мәетләре һәм калдыклар салынган дистәләгән тартманың Газига китерелүен, тапшыру процессын Халыкара Кызыл Хач комитеты башкаруын белдерде. Мәетләр Әш-Шифа медицина комплексына китерелде, анда суд медицина экспертизалары башланды. Фәләстин рәсмиләре сүзләренчә, бу тапшыру 10 октябрьдә көченә кергән этаплы утны туктату килешүен Израиль тарафыннан бозу дәвам иткән вакытта булды. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи сөйләшүләр туктап калган дигән хәбәрләргә карамастан, АКШ белән атом төш сөйләшүләре җомга көнне Оманда үткәрелергә тиеш дип белдерде. Аракчи сөйләшүләрнең Маскатта булачагын һәм очрашуны үткәргән өчен Оманга рәхмәт белдерде. АКШ рәсмие дә сөйләшүләрнең Оман башкаласында үтәчәген раслады. АКШ Гадәләт министрлыгы тарафыннан бастырылган хөкүмәт документына караганда, Федераль тикшерү бюросының яшерен мәгълүмат бирүчесе хурлыкка калган финансист Джеффри Эпштейнның Израиль агенты булуына ышануын әйткән. Документта Эпштейнның АКШ һәм берлектәш күзләү хезмәтләре белән бәйләнеше булуы һәм Израильнең югары дәрәҗәдәге шәхесләре, шул исәптән элекеге Израиль премьер-министры Эхуд Барак белән тыгыз мөнәсәбәтләрдә булуы әйтелә. Дәгъвалар яшерен чыганакка нигезләнгән һәм узган атнада җәмәгатьчелеккә ачыкланган документларда бар. Пакистан премьер-министры Шахбаз Шәриф Исламабадның Һиндстанга каршы 20 дөнья кубогы матчына бойкот белдерү карары турнирдан чыгарылган Бангладешка теләктәшлек күрсәтү дип белдерде. Шәриф Пакистан командасына турнирда катнашырга рөхсәт ителсә дә, спорт аренасында сәясәткә каршы булуларын белдерде. Иминлек борчылулары аркасында Һиндстанда уйнаудан баш тарткан Бангладеш турнирдан чыгарылды һәм аның урынына Шотландия алынды. Бу Пакистанның Һиндстанга каршы төркем матчына бойкот белдерүенә китерде.
Türkiye avazı dolqunlarında соңғы хәбәрләр тыңлайсыз. Русияның Гаванадағы тулы вәкаләтле илчесе пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә АКШның бу Кариб утравына нефть сатучы илләргә басымын арттыруына һәм Гавананы АКШның милли иминлеге өчен янау дип атауына карамастан, Кубаны алга табада нефть белән тәэмин итәчәкләрен әйтте. Русия илчесе Виктор Коронелли РИА дәүләт хәбәр агентлыгына биргән интервьюсына Мәскәүнең Куба белән озак еллар дәвам итүче энергия бәйләнешләре булуын белдереп, бу практикабызның дәвам итәчәген уйлыйбыз дип әйтте. Русия бу вәгъдәне АКШның Кубага каршы арткан дипломатик һәм икътисади басымы дәверендә ясады. АКШ башы Дональд Трамп узган атнада Куба белән бәйле милли гадәттән тыш хәл игълан итте. Утрау хөкүмәтен гадәттән тыш һәм күрелмәгән янау дип атады һәм Гаванага нефть бирүче теләсә кайсы илгә тамгахана салымнары кертәчәкләрен белдерде. АКШның Куба җитәкчелеген изоляциялау һәм энергиягә ирешүен чикләү максатын куйган бу агрессив сәясәт моңа кадәр булган нефть челтәрләрен хәзердән үк какшатты. Катар дәүләт медиасы хәбәр итүенчә, АКШ һәм Фарсы култыгы гарәп илләре катнашында Катар җитәкчелегендә уздырылган төбәк иминлеге хәрби күнегүләре шәршәмбе көнне төгәлләнде. Катар хәбәр агентлыгы мәгълүматларына караганда, Гарәп култыгы иминлеге 4 буларак белгәй бу күнегүләрдә Фарсы култыгы хезмәттәшлеге шурасы әгъзаилләре катнашты. Оешмага керүче илләрнең иминле һәм хокук саклау кешеләре берәмлекләре АКШның махсус кешеләр белән берләшеп күнегүләрдә урын алды. Хәбәргә караганда, катнашучы илләрнең эчке эшләр министрлары һәм югары дәрәҗәле иминлек рәсмиләре дә ябылу тантанасында катнашты. Күнегүләр дәвамында 70-тән артык кыр сценарийын үз иченә алган 260 сәгатьтән артык укыту-өйрәтү чаралары уздырылды. Хәрби күнегүләр АКШ һәм Иран арасында киеренкелек арткан һәм бу хәлне йомшатуны максат иткән дипломатик тырышлыклар чорында узды. Hindistanның Көнбатыш Бенгалия штатында күрелгән Нипах вирусы очраклары Көнья һәм Көнчыгыш Азиядә яңадан борчу уятты. Таиланд, Малайзия һәм башка күрше илләрдә рәсми затлар саклык чарасы буларак аэропортларда тикшерүләрне арттырды. Вирус сирәк очрый, ләкин аның югары үлем күрсәткече һәм кешедән кешегә йогу мөмкинлеге сәламәтлек саклау органнары өчен авыруны күзәтүне өстенлекле кыла. Белгечләр хәлне игътибар белән күзәтә һәм паник урынына сак булырга кирәклегенә басым ясый. Нипах күпчелек Мисыр ярканаты белән беррәттән инфекция йөртүче хайваннардан кешеләргә яга торган сирәк очраучы вируслы инфекция. Ул симптом күрсәтмичә дә үтәргә мөмкин, әмма гадәттә бик куркыныч санала. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, үлем очраклары 40% белән 75% арасында үзгәрә. Вирус кешедән кешегә дә йога ала. Белгечләр һәм Европадагы авыруларны профилактикалау һәм контрольдә тоту үзәге фикереннән күренгәнчә, бу авыру очраклары гадәттә аз һәм чагыштырмача чикләнгән булып кала. Нипах вирусы беренче мәртәбә 1999 елда Малайзиядә ачыклана. Шул вакыттан бирле күпчелек Бангладешта һәр ел диярлек кичкенә күләмле кизүләр күзәтелә. Һиндстанда да кайвакыт бу авыру очраклары чыгып тора. Сәламәтлек саклау өлкәсендәге янауларны күзәтеп баручы һәм аларга каршы медицина чараларын финанслаучы пандемияларга әзерлек өлкәсендә инновациялар өчен коалиция мәгълүматларына күрә, узган декабрь айында барлыгы 750 авыру очрагы теркәлгән. Алардан 415-нең гомере өзелгән. Нипах вирусының беренче симптомнары тән температурасының күтәрелүе, баш авырту һәм мускул авыртулары. Шул сәбәпле аны башка хасталыклар белән бутарга мөмкин. Бу симптомнардан соң неврологик симптомнар барлыкка мөмкин. Кайбер кешеләрдә авыр тын алу проблемалары күзәтелә. Балалар, өлкән яшьтәгеләр һәм хасталыклары булганнар иң зур риск төркеменә керә. Авыр очраклар күзәтелергә һәм берничә көн эчендә кома башланырга мөмкин. Хәзерге вакытта Нипах вирусы өчен рәсми рәвештә расланган бернинди вакцина яки дәвалау ысулы юк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Төрки дөнья шәхесләре тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә сәяси һәм хәрби даһи Аксак Тимер турында сүз барачак. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагаш Ипәкнең бу хактагы язмасын тәкъдим итәбез.
Аксак Тимер үз исемен төрек һәм дөнья тарихына алтын хәрефләр белән язып калдырган. 14нче гасыр офыгында балкып торган бу бөек җиһангир исән чагында ук төрки ислам дөньясы җитәкчелеген үз өстенә алып, гадел идарәсе, хәрби даһилеге һәм көчле шәхесе белән тарихта үз изен калдыра. Анадолудан Түркстанга кадәр сузылган географиядә төркиләрнең бердәмлеге һәм көче символына әйләнгән Аксак Тимер яшьлегендә очраган төрле кыенлыкларга карамастан бирешмәгән һәм тимер ихтыяры белән үз язмышын сызган. Тимер исеме аның характерын чагылдырган кебек. Чыннан да 14нче гасыр ахыры һәм 15нче гасыр башында Тимер Анадолудан Урта Азия далаларына, Русиянең эчке өлешләреннән Һинд тигезлекләренә кадәр сузылган киң территориядә сәяси балансны билгеләгән. Әнкарадан Делига кадәр сузылган яулап алулары белән ул шул заманның иң көчле хөкемдарларын тезләндергән. Ул төрки ислам дөньясының таралган көчләрен бердәм дөнья империясе астында берләштергән. Тимерне бөек кылучы ул яулаган сугышлар гына түгел, аның идарәсенең нигезендә гаделлек һәм тәртип тора. Ул бер кайчан да золымга түзми, гаделсезлек кылган бер кемгә дә мәрхәмәт күрсәтми. Тимер идарә иткән чорда тынычлык атмосферасы шул кадәр алга киткән ки, тарихчылар аның чорын алтын гасыр дип атый. Шәрәф ад-Дин Әли-Яздинең Зәфәрнамә әсәрендә Тимер чорындагы иминлек мондый сүзләр белән сурәтләнә. Аның заманында дөнья шундый хәлгә җитте ки, әгәр кеше башы өстенә алтын тулы тәлинкә тотып көнбатыштан көнчыгышка таба ялгыз йөрсә, аңа беркем дә карамас иде. Бу Тимернең үз илендә нинди куркынычсызлык һәм гаделлек урнаштыруының ачык мисалы. Аксак Тимер җиһад рухы белән кергән һәр сугышка мәгънә бирергә тырышкан. Чыннан да ул һәр вакыт үз уңышларын Аллаһның рәхмәте дип санаган һәм һәр җиңүдән соң шөкер иткән. Түрәләре дә аны бу изге миссиядә хуплаган. Киңәшчеләр җыелышында аңа берәү Мөхәммәд пәйгамбәрнең түбәндәге хадисен искә төшергән. Патшаның гаделлектә үткәргән бер сәгате һәм халыкның газапларын җиңеләйтүе 60 еллык гыйбадәттән яхшырак. Бу киңәш аңа гаделлек белән идарә итүнең дини бурыч икәнен искә төшергәч, Тимер тагын да үз иленең именлегенә игътибар иткән диләр. Чыннан да ул үз хакимлеген кылыч белән генә түгел, халыкның йөрәген яулаган гаделлек белән дә ныгыткан. Аның яулап алулары кылычның җиңүе белән генә шикләнми, алар шулай ук мәдәни һәм шәһәр төзелеше хәрәкәтенә дә әверелә. Аксак Тимер үзенең башкаласы иткән Сәмәрканд шәһәрен яңадан торгыза дияргә мөмкин. Ул яулап алынган барлык илләрдән иң оста архитекторларны, рәссамнарны һәм һөнәрчеләрне Сәмәркандка чакырып, анда зур цивилизация бишеге тудыра. Мәһабәт мәдрәсәләр, мәчетләр һәм патша сарайлары төзетә. Чыннан да бүген Сәмәркандны бизәүче әсәрләр Тимернең эстетик зәвыгына һәм архитектура даһилегенә дәлил булып тора. Фәнгә һәм галимнәргә хөрмәт күрсәткән Тимер оныклары чорында булачак Тимер яңарышы орлыкларын чәчә. Тимернең нәселеннән булган Олугбәк һәм Али Кушчи кебек галимнәр Сәмәркандта Тимер урнаштырган система химиясе астында Төркстанда астрономиядән алып әдәбиятка кадәр күп өлкәләрдә мәгърифәт чоры тудыра. Гасырлар үтсә дә Аксак Тимернең истәлеге төрки халыкларының йөрәгендә яши. Аның тормышы күп санлы риваятлар һәм халык хикәяләренең темасы була. Тимер турындагы риваятлар Урта Азиядан Анадолуга кадәр телдән телгә күчеп йөри. 18нче гасырдан 20нче гасырга кадәр Урта Азия халкы арасында Тимурнамә дип аталган аноним халык биографияләр һәм дастаннары зур популярлык казана. Хәзерге чорда төрки дөньясында милли уяну һәм бердәмлек идеясы көчәйгән саен Тимер шәхесе яңадан ачыла. Айрым алганда бәйсезлек алган Урта Азия дәүләтләре Тимер әмирне милли символ дәрәҗәсенә күтәрә. Мәсәлән, Үзбәкстанда Тимер милләт формулашуның нигез ташы санала. Ислам Кәримов илбашы булган чорда Аксак Тимергә хөрмәт сәясәте гамәлгә ашырылды. Аның исеменә һәйкәлләр куелды, бүләкләр һәм медальләр булдырылды. Бүген без тарихи хакыйкатьләргә тынычрак карый алырлык ноктада. Без Тимернең Госманлы солтаннары кебек үк безнең бабабыз һәм уртак тарихыбызның бер өлеше булуын һәм аның төрки дөньясы тудырган иң бөек лидерларының берсе
берсе булуын таныйбыз. Шуннан да 20-нче гасыр башында яшәгән Түркстан зыялылары да тимерне берләштерүче милли символ буларак данлаган. Үзбәк зыялы Абдеррафыт Фитрат тарафыннан 1918 елда язылган Тимур кабере пьесасы Түркстанның бөеклеге һәм бердәмлеге өчен халыкны уртак идеал тирәсендә берләшергә чакыру. Без Аксак Тимернең гасырлар узгач та төркиләргә илһам бирүен дәвам итүче шәхес икәнен күрәбез. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагашипәкнең сәяси һәм хәрби даһи Аксак Тимер язмасын тәкъдим иттек. Төрки дөнья шәхесләре. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Gider Radio Amriyet Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye Hangi Radyo'ya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.